Актаныш районы авыл хуҗалыгында җитештерү күрсәткечләре буенча республикада тотрыклы рәвештә алдынгылар сафында. Узган ел нәтиҗәләре буенча районда хезмәт алдынгыларын хөрмәтләү тантанасы узды. Актаныш районыннан безнең репортаж. Республикабызның иң икмәкле төбәкләренең берсе булган районның алдынгылар җыены азык-төлек товарлары күргәзмәсеннән башланды. Аларның барысында Актаныш уңганнары җиештергән. Игенчелек әлбәттә булганның төп әйдәп баручы тармак. Электән килгән без Актаныш игенче дигән исемгә тап төшергә тиеш түгел. Шуңа күрә быелгы елда да игенчеләребез, механизаторларыбыз, сезгә бик зур итеп җитәкчеләребез, агрономнар, бик зур итеп рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Әле менә узган елда буяк төбәкләр, күрше районнарны җыеп, матур гына семинар үткәрдек. Нишләтеп эшләп була, ничек уңыш ясап була, һәм аның серләре нәрсәдә икәнен тагын буяк зонадагы безнең инде тармакта эшли торган специалистларыбызга, җитәкчеләребезгә күрсәттек. Шуннан да үсемчелек тармагында эшли торган эшләребез бик матур. Актаныш икмәк комбинаты җитәкчесе Айгөл Гыйздәтуллина иң яхшы эшмәкәр номинациясендә бүләкләнде. Хәҗәр Фәрдиева җитәкләгән кошчылык станциясе дә районның икътисадын үстерүгә саллы өлешен керткән. Үз һөнәрләренең осталары булган төрле кешеләр, механизаторлар, агрономнар, зоотехниклар, табиблар, укытучылар, шоферлар, мәдәният хезмәткәрләре һәм башка һөнәр вәкилләре сәхнә түренә күтәрелде. Уңганнарга дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Алар арасында Шиялек хуҗалыгы хисапчысы Әския Хәббетдинова да бар. Аңа Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән исем бирелде. Бик яратып башкарам мен инде бер кашанда ташламадым бер вакытта да ачыкларымны үз вакытында түгел итеп биреп бардым. Инде үземнең эшләремне дә яратам. Үземнең эшемне намус белән башкарырга тырышам. Актаныш уңганнары киләчәктә дә үз алларына зур бурычлар куя. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.